Давайте послушаем. Казанның 10-нчы шәһәр балалар сырхауханәсе. Анна Рәхимова 9 яшьлек малайын караганга вакытлыча эшкә яраксызлык турындагы белешмәсен яптырырга килгән. Улында ковид була. Мазок взяли, и все, и ушли. Башта өйгә килеп анализ алдылар да безне карантинга яптылар. Аннары кабат анализ бирергә монда килдек. Кеше бик күп иде. Кечкенә генә фильтр өлеше туп-тулы иде. Бу сырхаухана 38 мең балага хезмәт күрсәтә. Бүген мондагы хәл белән танышырга Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыков килде. Ул табибларның ничек кабул итүләрен карады, пациентлар белән аралашты. Как оказывается помощь? Чем обратились? Привет. Валерия? Температура? Нет, сопли, кашель. Сопли, кашель. Вот в этот период очереди, какое-то непонимание врачей. Есть? Очень хорошо принимаюсь. Скажи, это и есть? Бүген сырхауханәдә сәламәт бала көне булып чыкты. Шуңадырмы чират зур түгел иде. Хәзерге вакытта монда ковид диагнозы куелган 377 бала исәпләнә. Араларында яшүсмерләр дә, сабыйлар да бар. Ауруларны караучы табиблар да көн сайын диярлек авырып китә диләр. Аларны 33 врач обслуживать итә. Бүгенге вирус бик контагиозный булды. Авырулар балалар, авырулар безнең врачларыбызда. Куәдер 10-15% безнең хезмәткәрләр авырулар. Аларның урынына башка кешеләр килә алмый. Поэтому врачлар 2 прием алып баралар, 2 участок обслуживать итәләр. Шуннан чиратлар барлыкка килә. Чиратта озак туру күп кешене бер генә табиб карау халыктан иң еш ишетелә торган зарларның берсе. Моны аңлап булады министр. Проблеманы хәл итү юлларын эзләргә керешкәннәр инде. Но никакой волшебной палочки нет же, чтобы сразу в одно мгновение раз и... Бүтән сәламәтлек саклау системасы кискен генә эшли башласын өчен беркемнең дә тылсымлы таягы юк. Булай да дел төшере белән сентябрь, октябрь белән чагыштырганда эш күбрәк, ул вакытта 7,5 урын әзерләнгән иде. Хәзер омикрон белән вазгыятьтә мөрәҗәгатьләрнең күп өлеше амбулаториягә туры килә. Ашыгыч ярдәмгә чакырулар күбәйде. Көненә 2200 мөрәҗәгать килгән көннәр булды. Казандагы медицина учреждениеләренең күбесендә ОРВИ булган аурулар өчен аерым ишекләр бар. Мисал өчен Казанның 18-нче сырхауханәсендәге әлеге ишектән көн сайын 500 ләп кеше уза. Моннан тыш сырхаухана табибларын көн сайын 300 кеше өйгә чакыра. Барысында тикшереп өлгерер өчен медицина белгечләренә төнге 11-гә кадәр эшләргә туры килә. Шимбәне дә эш көне иткәннәр. Ярдәмгә студентлар һәм волонтерлар чыккан. Монда да табибларның 25% авырый. Фильтрда чират. К терапевту. Башта терапевтка керергә, аннары тест бирер өчен чиратта торырга кирәк. Аннары кабаттан килү өчен талон алырга чират торасы. Когда здесь был вот в 12 час, здесь очередь была очень большая, действительно. Көндезге 12-1 тирәсендә чиратта чыннан да кеше күп иде. Мин бер дә килдем, 3-кә кадәр көттем. Аңлап була инде, алар да хәлләреннән килгәнчә кабул итә. На сегодняшний день нагрузка на медицинских работников возросла. Медицина хезмәткәрләренә эш күбәйде. Кичәйтелгән режимда эшлибез. Беренче катта фильтр авыруларны 5 табиб кабул итә. Алар 8-дән 8-гә кадәр соңгы пациентка кадәр эшли. Тест бирү урыны шунда ук. Өйгә чыгып карау өчен тармак белгечләре җәлеп ителде. Больничный ябу өчен 3-нче катта аерым кабинетлар ачтык. Эшкә яраксызлык турында белешмә бирү мәсьәләсе төп проблемаларның берсе булып кала. Биредә әйтик көн сайын 200 кешедә ковид раслана. Моннан тыш ОРВИ, грипп кебек авырулар да бер кая да китмәде. Я, наверное, в понедельник или во вторник мы посмотрим. Дүшәмбе, сишәмбе көннәрендә сәламәтлек саклау министрлыгыннан аерым хәбәр бирербез. Шушы көннәрдә эшкә яраксызлык турында медицина белешмәсен дистанцион рәвештә бирү турында Россия хөкүмәте карары чыгарырга тиеш. Ул арада табибларга ярдәмгә матбугат сәркатипләре дә чыга. Сырхаухана телефонына шалтыратып та максатына ирешә алмаганның зарларын социаль челтәрләрдә кабул итәләр. Җавап, киңәш бирәләр. Шулай ук ковид расланган авыруларга даруларны өйгә илтү өчен волонтерлар ярдәменнән дә баш тартмаслар иде. Рания Абдрахманова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.